Казанның Мәскәү мәдәни үзәгендә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәренең экспедиция материалларыннан оештырылган күргәзмә ачылды. Анда Идел буе Урал, Сибир татарлары тормышы турында төрле елларда төшерелгән фотосурәтләр куелган. Булар авыл, йорт күренешләре, эш коралларын, милли киемнәрне, үзенчәлекләре, йолаларны, гореф-гадәтләрне чагылдырган бай сурәтләр, курчак сурәтләренә аерым урын бирелгән. Төрле төбәкләрнең үзләренең хас милли киемнәре дә кызыксыну уята. Күргәзмә милләттәшләребезнең 19-20 гасырлардагы кул эшләре, туку, чигү, бәйләү, энҗе-мәрҗән әйберләре үрнәкләре төшерелгән фото сурәтләргә дә бай. Без татарлар яшәгән Сибир якларында, Иркутск, Тобол, Төмән өлкәләрендә, Татарстанның һәм Башкортстанның татарлар яшәгән төбәкләрендә булдык. 20дән артык хәзер инде шушы материаллар буенча җыентыклар чыкты. Без менә шуларның кайберләре белән таныштырырга булдык. Аларда татар дөньясы, аның архитектура төзелеше, йорт төзелеше, интерьердагы булган, йорт эчендәге булган әйберләр күз алдына килеп баса. Татарның төрле төбәкләрдә яшәү рәвеше, аларның кием салымы монда ап-ачык күренә.